Шола телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңгелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Зур автобуслар тиздән юлга чыгачак, электротранспорт 6 маршрутта эшләүгә дәгъва итә. 13 сентябрь бердәм тавыш бирү көне шәһәрдәшләр инде 2 сентябрьдә ук сайлауда катнаша алачак. Әлеге мөмкинлек кемнәргә бирелә? Ләйсән Ханова ачыклады. Җәүлеләр сөене, машина йөртүчеләр көене. Ни өчен шәһәрдә күп санлы ясалма тигезсезлекләр урнаштыра башладылар? Гүзәл Шихапова ачыклады. Гади каләм белән халкыбызның тарихын сүрәтли. Табылдыкларга икенче сулыш өрә. Рәссамда кунакта хәбәрчебез булып кайтты. Моторин бик. Андый чәчәкләр бик сирәк очрый. Ишек алдын матурлыкка күмгән шәһәрдәшебез белән безнең иҗат төркеме очрашты. Тиздән зур автобуслар шәһәр урамнарына чыгачак. Электротранспорт предприятиесе 6 маршрутта эшләүгә дәгъва итә. Бүген башкарма комитетта муниципаль автобус маршрутларында йөрүгә килешү төзү өчен конкурс оештырылды. Исегезгә төшерәм, бәйге 22 июльдә игълан ителгән иде. Барлыгы 4 лот билгеләнде. Аларның һәрберсе берничә маршрутны берләштерде. 2, 3 һәм 26, 10, 11 һәм 21 маршрутларда йөрү өчен бары тик электротранспорт предприятиесенә генә гариза кабул ителде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Приложены паспорта транспортных средств данных. Иртәнге сәгать 8-дә конкурс комиссиясы каршында документлар солынган конверт ачылды. Тулы бер том, анда барысы да язылган. Предприятиянең уставы да, юл именлеге инспекциясыннан белешмәләр дә, шоферлар турында мәгълүмат та бар. Алар белән танышканнан соң конкурс комиссиясе әгъзалары 6 маршрутка дәгъва итүче бердән-бер предприятие электротранспорт компаниясының техника базасына юнәлде. Проедем на осмотр базы и техники. 2, 3 һәм 26, 10, 11 һәм 21 маршрутларда йөрү өчен электротранспорт предприятиесе зур автобуслар тәкъдим итә. Алар тәбәнәк идәнле, хәтта кондукторларсыз булачак. Предполагается, что все потребители автобусов приобретут электронный кошелек и имеющий в руках электронный кошелек, прикладывая его в это место, на чем получают билет, на котором указано время. Комиссия автобусларның техник торышын карады. Ишек ачылгач, алар бер якка түбән төшә. Шул рәвешле коляскаларда йөрүче инвалидларга, кечкенә балалы аналарга, өлкәннәргә автобусларга керү һәм аннан чыгу уңайлана. Тик шулай да иң мөһиме зур автобусларның маршрутка чыгуы юл именлеген тәэмин итәргә тиеш. Если сравнить статистику аварийности, авариялар буенча мәгълүматларны карасак, узган ел пассажирлар йөртүче кечкенә автобуслар катнашында 9 юл һәлакәте теркәлгән иде. Аларның барысында да кешеләр зыян күрде. Быел инде бу сан 15-кә җитте. Нәтиҗәләр күз алдында. Кечкенә автобуслар именлекне тәэмин итми. Конкурс көне буе дәвам итте. Бәйгедә җиңүчеләр белән муниципаль автобус маршрутларда йөрү өчен 3 елга килешүләр төзеләчәк. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Шолы ТВ, яңалыклар. Шәһәр проспектларында тиз арада ясалма киртәләр урнаштыра башладылар. Әлеге юлчылар кырыклап шундый урын булдырды. 1 сентябрьгә аларның саны тагын да артачак. Проспектлардагы 2 каршы як полосаны да исәпкә алып, барлыгы 130-га якын, халык телендә әйтсәк, лежачий полицейскийлар барлыкка киләчәк. Шулы проспектларын ни өчен аклы коралы киртәләр белән бизәргә булдылар? Хәбәрчебез ачыклады. Ясалма киртәләрне мәктәп һәм балалар бакчаларына йөри торган юлларга урнаштыралар. 1 ел элек Королев һәм Пушкин урамнарында куелган ясалма тигезсезлекләр уңай нәтиҗәләргә китергән. Авария аркасында җәяүлеләр еш зыян күрә торган урыннар хәзер кара исемлектән алынды. Биредә машина бер малайны бәрдереп киткән иде. Миңа калса, монда ясалма киртә куярга кирәк иде. Пешеходларны төбә чыгарсыннар инде. Атып менә машиналар бара китәләр и пропускать миләр инде шунда. Водители бывают иногда. Кайчак начар йөртүче шоферларда очрый, исерек машина йөртүчеләр була. Шуңа күрә ясалма киртәнең файдасы бар. Ел башыннан шәһәрдә 15 кешенең гомере юл һәлакәтләрендә өзелде. 5 җәяүле машина йөртүче аркасында вафат булды. Җәяүлеләр катнашында булган аварияларның яртысында машина йөртүчеләр гаепле. Шоферларның күбесе ясалма киртәгә каршы түгел, әмма аны артык биек дип саныйлар. кирәк инде, чтоб тиз үтмәсеннәр кирәк урында ул бит просто кына куелмаган. Просто аның биеклеген әзрәк төшүп нирәк булсын инде, резкий булмасын. Потому что кеше күренми дә каланы яңа куелган җирләрдә. Тиз килеп кереп, подъездларында вата плавныйрак кына ясасалар инде, күренеп торып, белмим,
бияп куйсыннар маны. Нужны просто повысать, надо поменьше делать. Тигезсезлекләр кирәк, тик түбәнрәк ясалсыннар иде. Шуңа машина да ватыла. Әгәр гос таләпләре буенча урнаштырсалар, сәгатенә 40-60 км белән узып була. Инспекторлар мондый киртәләр аша чыкканда тизлекне киметү генә аз машинаны бөтенләй туктатырга кирәк дип саный. Шул очракта салонда баручылар бернинди уңайсызлыкта сизмәячәкләр ди. Когда мы не коснемся этой ситуации, Бу проблема шәхсән үзебезгә кагылмыйча, без аның ни дәрәҗәдә четерекле икәнен аңламаячакбыз. Әгәр якыныбыз бәләгә тарыса, без гос таләпләре дип тормыйбыз, машина йөртүчене гаеплибез. Җәүленне машина туктатмыйча уздырып җибәрү мөмкин түгел. Ясалма тигезсезлекләрне автомобиль юллары предприятиесе урнаштыра. Юлчылар, шоферларга борчылырга урын юк. Барысы да гос таләпләре нигезендә башкарыла дип ышандыра. ГОСТы, да, это метровые. Гос таләпләре үтәлә, киртәләрнең киңлеге 1 метр, биеклеге 7 сантиметр. Шулай да мәктәп тукталышында урнашкан ясалма тигезсезлек артык биек дип зарланучылар шактый. ЮХИДИ инспекторлары махсус рәвештә әлеге участоктагы киртәләрне үлчәде. Нәтиҗәдә юлчыларның якынча 1 сантиметрга ялгышкан булуы ачыкланды. Алар үз хаталарын 2 көн эчендә төзәтергә тиеш. Шәһәр буенча ясалма киртәләр тулысы белән 1 сентябрьгә әзер булачак. Бу вакытка кадәр тиешле юл билгеләре дә куелачак. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Үзебез сайлаган кандидат өчен 2 сентябрьдә үк тавыш бирә алабыз. Тагын бер атнадан республикада шул исәптән Чаллыда да алдан тавыш бирү кампаниясе старт ала. Анда катнашу өчен нишләргә һәм әлеге хукук кемнәргә бирелә? Сорауларга җавап хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Бердәм тавыш бирү көнендә сайлауга бара алмаучыларга борчылыр урын юк. Комсомол районы буенча территориаль сайлау комиссиясе рәисе Фәрит Залакаев шулай ди. Татарстан Республикасы законы нигезендә шәһәрдәшләргә алдан сайлау мөмкинлеге бирелә. 2 сентябрьдән 8-нә кадәр территориаль сайлау комиссияләрендә, ә инде 9 сентябрьдән 12-нәчә участок комиссияләрендә тавыш бирергә мөмкин. Он должен иметь при себе. Алдан сайлауда катнашу өчен кеше үзе белән шәхесен раслаучы документ алып килергә, гариза язарга тиеш. Анда исә алдан тавыш бирү сәбәбе күрсәтелгән була. Нәкъ сайлаудагы шикелле алдан тавыш бирергә теләүчеләргә бюллетеннар бирелә. Кандидатларны билгеләгәннән соң аларны конвертларга салып ябыштырып куялар. 13 сентябрьдә сайлау тартмаларына салалар. Татарстан президентын сайлау бюллетеннәре Казаннан кайтарыла, ә инде шәһәр советы депутатларын сайлау буенча бюллетеннәр Чаллыда әзерләнә. Әлеге эш белән бүгенге көндә Үзәк район буенча сайлау комиссиясе шөгыльләнә. Шәһәрдәшләр арасында исә алдан сайлау мөмкинлегенә карата фикерләр төрле. Кайбер вакытта эшкә булып килергә баксала булырга можем. Шуның өчен алдан хәйлә кылып чирак була, үзе спокойно була. Алдан сайлауга барган юк бер кайда. Шул көнегендә барам. Алдан сайлау турында ишеткәнегез бармы? Юк, беренче тапкыр ишеттем сездән. Алдан сайлау белән бер участок мен авылга кайтканда, моннан тек открепительный алган бар. Ну хәзер монда булабыз без. Закон нигезендә алдан тавыш бирү мөмкинлеге җитди сәбәп аркасында бирелә. Моңа командировка, чираттагы юл яки авыру сәбәп булырга мөмкин. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Көннәр салкын булуына карамастан ишек алды бәйрәмнәре дәвам итә. Бу юлы бәйрәм 13:01 йорты каршында үтте. Мондый чаралар вакытында халык белән шәһәр җитәкчелеге очрашуы да матур гадәткә әверелеп бара. Бер күрешү үзе бер гомер. Бирегә җыелган шәһәрдәшләр нәкъ шундый фикердә. Эш тыгыз вакытта күршеләр белән рәхәтләнеп сөйләшеп тә булмый. Ә ишек алды бәйрәмнәре менә дигән мөмкинлек диялар. Мы как соседи Күрше буларак без бер-беребезне начар беләбез, исәнләшмибез дә диярлек. Ә биредә бер-беребез белән сөйләшә, киңәшәшә алабыз. Народ немножко равнодушный стал. Хәзер кешеләр бер-берсенә карата битараф, ә бәйрәмнәр кешеләрне берләштерә. 13:01 йорты яшәүчеләр белән Наил Мәхдиев тә очрашты. Ишек алды бәйрәмнәре җитәкчелеккә борчыгын сорау һәм теләкләрне җиткергә мөмкинлек бирә. Бирәк булсын инде менә садиклар инде балаларга. Әйбәт булсын. Булыры. Нәкъ менә 13-нче комплекста яңа балалар бакчасы төзеләчәк. 13:14 йорты каршында төзелеш эшләре кайный. Хәзер инде 3 яшькә кадәрге булган балаларны ясле белән тәэмин итү мәсьәләсе карала. Вот таких 6 детских садов. Шәһәребездә менә шундый 6 балалар бакчасы төзелде. Аларның һәрберсе бассейнлы. Барлыгы Чаллы шәһәрендә балалар бакчалары төзү өчен 880 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Кечкенә КамАЗлар өчен 1480 яңа урын булачак.
Ишек алды бәйрәмнәре алга таба да дәвам итәчәк. Чираттагысы 45-нче комплекста оештырыла. Эльвина Васильева, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, Яңалыклар. Шоуның «Ура! Яшьләр радиосы» Кавказ тауларын буйсындырды. Журналистикада әле беренче адымнарын гына ясаучы студент тауларга сәяхәткә киткән вакытта үзе белән радио флагын да ала. Ике атна буе аның белән үрләргә менә. Хәзер «Ура» Чаллыда флагы шул кадәр биеклеккә күтәрелгән беренче радио булып танылды. Вот как раз таки есть Владимир Николаевич Пальников, который научил меня ходить в горы, показал, как нужно правильно отдыхать. И уже 4 года мы ходим с ним вместе. Сәяхәт рюкзакларын читкә куеп, студентлар гадәти режимга күчте. Власть кулында эш кораллары. Егет инде берничә ел балта остасы булып эшли. Кавказ тауларына сәяхәтне дә ул оештырган. Маршрут выбирается задолго, где-то за полгода. Маршрутны ярты ел алдан сайлый башлыйбыз. Нинди кораллар кирәк булуын, участокта безне нәрсәләр көтүен алдан ук уйлыйбыз. Егетләрне 40 градус исселек тә, көчле җил һәм яңгырларда куркытмаган. 4 кешелек төркем 11 көн буе Кавказда булып кайткан. Власть КФУның Чаллы институты масса күләм коммуникациялар кафедрасы студенты. Аның сәяхәтләр белән мавыгу турында уку йортында яхшы беләләр. Сөйләшүләрнең берсендә ул үзенең тауларга, экспедицияләргә йөргән сөйләгән иде һәм шулай бергә фикерләшеп уйлаганнан соң үзебезнең яшьләр радиосы Ураның флагын Кавказ тауларына менгезергә уйладык. Һәм әлеге флагны менгезү ул тарихка бер тапкыр кабаттан әйләнеп кайту. Әлбәттә, флаг иң биек үргә менеп җитмәгән. Һава шартлары мөмкинлек бирмәде ди егетләр. Радио алып баручылары хыялларын киләсе елны чынга ашырга тели. Мин шуны бик нык телим. Һәм икенче елда аның белән шулай ук шул Кавказ тауларына менеп безнең флагны инде шунда калдырырга булыр. Быелга сәяхәтләр җитте ди власть. Ә инде киләсе елга тагы да күбрәк дусларын җыеп, ул янә экспедициягә кузгалачак. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ, Яңалыклар. Аның фатиры картиналар күргәзмәсен хәтерләтә. Гади каләм белән татар халкының тарихын кагазга төшерә. Агач кайрысына да яңа сулыш өрергә сәләтле. Чираттагы сюжетыбыз герое шәһәрдәшебез рәссам Ирек Мәсәров турында. Ирек Мәсәровның фатирына кергәч, үзеңне музейга кергән кебек тоясың. Биредә рәссамның дистәләгән иҗат җимеше. Төрле жанрларда һәм стильдә иҗат итә ул. Картиналарын акварель биюлар, каләм, хәтта гади ручка белән ясаган. Менә мин восточный стильләр белән дә язам, арабский колоннар белән дә әйбит. Менә шулай ничек әйтергә кирәк инде. Художниклар бит алар бар төрлесе менә. Кайсы бирләре язалар просто рублевый шрифт белән генә. Ә мин бөтен шрифтны кулланам язганда. Шулай матурда килеп чыга. Ирек Мәсәров Аксубай районы Кара Чишмә авылында туып үскән. Рәсем сәнгатенә мәхәббәт балачактан уянган. Безнең авылга килделәр буровай, бит нефть чыгара торган, җиз өләс инде. Менә шунда күрдем дә мин буровайны. Анда теге тартырып килделәр инде аны. И җылый әтигә мәйтәм, алып бара алмайтам. Андагы бульдозерларны буровайны мәйтәм, ясыйсым килә минем. И аннарсын җылага чалып барды. И койткач ясадым мин шул буровайны, андагы тракторларны. Менә шуннан китте. Ирек әфәндене үзенчәлекле скульптор дияргә дә мөмкин. Сыннарны ул үзе әйтмешли ташландык шималдан ясый. Такта әйберләре кала, төрле нинди материаллар барында тимер, такта, менә шуның өчен бүкән агачлары кала, ишмардан да тоже ясыйсым килә менә. Сөяктән ясыйм, тимердән әйттем инде аларын. Вот. Менә бер нәрсәне дә минем дөрес әйткәндә, әйбит ташлаганым юк. Шәһәрдәшебезне күбрәк халкыбызның үткәне кызыксындыра. Картиналарының шактый авыллар тарихына багышланган. Аларда татар халкының гореф-гадәтләре чагыла. Тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк икәненә инанган рәссам шул рәвешле яшь буынга үзеннән мирас калдырмакчы. Илнар Харисов, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, Яңалыклар. Чаллыда андый чәчәкләр бик сирәк. Шәһәрдәшебез Флора Хөснеева Канны дип аталган гөлләрне 50-04 йорты каршында үстерә. Һөнәре буенча бакчачы булмаса да, аның чәчәк түтәлләре күрше йортта яшәүчеләрендә таң калдыра. Чәчәкләр фестивале алдыннан Флора Хөснеева гөлләр үстерү серләрен безнең иҗат төркеменә дә сөйләде. Kanı diye batalayında biz anı kış günü overayt итәбез, әҗәй көне кыш көне overayt итеп торабыз да яз көне аларны киридән утыртабыз. Флора Хөснеева Канны чәчәкләрен 5 ел элек Сол Ильяск шәһәреннән алып кайткан. Хәзер ел сайын бу чәчәкләр ишек алдын бизи. Барысы да 15 ел элек башланды дип искә ала бакчачы. Күршеләр белән ярыша ишек алдын бизи идек ди Флора ханым. Безнең күрше Флора апа, значит, чәчкәләр утырта үзенең подъездына. Тагын аның ниләр бунда подружкалар бар, турталар. Ну, моторин бик, бик ограждение кирәк аларга.
что балашаға кіріп үзілмәсін шешекелерден işte. Әлеге матурлыкка берәүләр сыкланып карый, кай берәүләр битараф, хәтта зыян салучылар да бар. Шуңа күрә Флора Хөснеева ишек алдын бизәүче шәһәрдәшләргә идарә итү оешмалары да ярдәм итсен дигән теләктә. ЖЭК работникларына әзрәк кичкенә генә просьба бар иде, без үзебезнең участокны тәгәрмәчләр белән әйләндереп алдык. Но аңа вот законно иттереп, матур итеп ограждение куйсалар, бик рәхмәтле булыр идем. Мондый чәчәкле ишек аллары шәһәрдә елдан-ел күбәя. Алар иң яхшы ишек алты бәйгесендә дә катнашалар. Җиңүчеләрне быел 29 августта Азатлык мәйданында чәчәкләр бәйрәмендә игълан итәчәкләр. Флора Хөснеева да киләсе елда бу бәйгедә үз көчен сынап карарга тели. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Чаллы ТВ, яңалыклар. Берничә минуттан безнең телеканалда Вектор комфорты тапшыруы карарга онытмагыз. Мин сезнең белән иртәгә кадәр саубулашам. Кичләрегез исән-имин үтсен. Оптовые ярмарки России теперь и в Набережных Челнах. Например, вот такие куртки, пальто, пуховики всего от 1000 рублей. С 31 августа по 5 сентября КДК КамАЗа. Уважаемые родители, одевайте школьников всех возрастов в школьной моде. Цена и качество вас порадуют. Школьная мода. Московский проспект 130Б. Новый город 5326. Фирменные магазины Пеплас. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. Һәр укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар